Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, табигать үзгәреш кичергән язның шушы матур көнендә бөтен илдә халыкара хатын-кызлар бәйрәмен билгеләп үтәләр. Чәчәк бәйләмнәре, иксез-чиксез җылы сүзләр, республикабыз бу көнне ничек яшәде, гүзәл затларны ничек кытладылар, төп яңалыклар турында кыскача. Аларга матурлык алихәләре дип карыйлар. Артистларга да бераз ничектер менә астан искә караган кебек карыйлар. Беренче сәхнә йолдызларыннан алып бүгенге тамашачыны әсир итүче хатын-кызлар турында Гөлназ Сайфетдинова. Хатын-кызлар белән идарә итү җиңелме? Хатын-кызлар белән эшләүне бар инде, үзенчәлекләре анда сүздә юк. Балалар бакчасы мөдире булып эшләүче турында Люция Фуллина. Документлар тикшерер урнына чәчәк бәйләмнәре һәм пилмен камыр ясаучы төбәк башлыгы. Социаль шелтәрләрдә урнаштырылган иң кызыклы 8 март котлауларын Рания Абдрахманова эзләде. 8 мартны Балташ районының Арбор авылында халык бергәләп бәйрәм итә. Бәйрәм белән котлыйм. Таушы һәм башка уеннарны Нияз Рахман да күреп кайтты. Елның иң җылы, иң күркәм һәм кояшлы бәйрәме бүген 8 март халыкара хатын-кызлар көне. Республиканың барлык туташ ханымнарын бүген иртүк Рөстәм Миңнеханов котлады. 8 март язның җитүе, табигатьнең кышкы йокыдан уянуы, яңаруы ди ул. Хатын-кызларның шибәрлегенә, акылына, шәфкатьлегенә соклана. Илебез һәм халкыбыз хакына кылынган барлык игелекләре өчен рәхмәтен җиткерә. Иминлек, тынычлык, якыннарыгызның җан җылысын, кайгыртуын тоеп, бәхетле яшәвегезне телим диелгән бәйрәм котлавында. Моны дәлилләп Инстаграмына ролик үлә. Этот день всегда был для нас особенным. Ведь так хочется порадовать вас, подарить что-то приятное, заставить вас улыбнуться, сделать этот день незабываемым и снова доказывать свою любовь. Хатын-кызның бөтен матурлыгы, бөтен күрке ана булуда кичә журналистлар белән очрашуда гына президент демография сорауларын күтәреп бала табарган дигән иде. Республикада эш бара, бүген генә Казанда 11 сабый туа. Әниләр бәйрәменә шуннан да кадерлерәк бүләк була аламы? Күбегез кыз тугандыр дияр. Юк, кызлар бүген ял итә. Беренче булып дөньяга егет аваз сала. Привет, любимая. Как у тебя дела, как самочувствие? Все хорошо, спасибо. Вот мы тут вместе. Бежим. Семен Прокопьев күңеленнән ташып чыккан хисләрен, мәхәббәтен әлегә телефон ашагына җиткерә. Икенче тапкыр әти булган кеше гаиләсе янына командировкадан ашыга. Я в восторге. Очень благодарен тебе, что ты делаешь в этот день подарок мне, а не я тебе. Сабый төнге беренче 15 минутта дөньяга аваз сала. Әнисе Анастасия әбисендә кунакта була. Тулгагы башлангач балалар табу йортына юл тота. Были, конечно, разговоры. Үзара сөйләштек инде, табиблар 8 мартта табасың дигәч, андый ихтималда булды, ләкин мин соңгы мизгелгә кадәр ышанмадым. Иванның авырлыгы 3 килограммда 620 грамм, буе 53 сантиметр. Күрше палатада гына яңа туган кыз бәйрәм көненә берничә сәгать кала туа. Әти-әнисе хәзер сабыйга исем сайлый. Очень мило видеть. Көтеп алынган балаңны күрү күңелгә рәхәт. 9 ай буена үсә, ә хәзер безнең белән. Бәйрәм көнне дә кушер-гинекологлар сафта, 8 мартта туучылар шактый. 8 мартның төне һәм көне бик катлаулы булды. Барлыгы хәзерге минутка 5 малай, 6 кыз туды. Балам, син көнәремә матурлык калып килдең. Минем шушы тормышыма яңа бер сулы шәрдән. Менә беләсезме? Бүген һәрбер гүзәл зат чәчәк бәйләмнәренә лаек, ә инде иң мөһим тормыш чәчәкләрен ул үзенә үзе бүләк итә. Алия Хәйретдинова, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы. 8 март бәйрәменең тарихы феминизмга, ягъни хатын-кызларның җәмгыятьтә ир-атлар кебек үк урын алырга теләвенә барып тоташа. Бүген алар хакимияттә дә бар, ир-ат эшеннән дә курыкмый, сайлауда тавыш бирә, машина йөртә. Ләкин бу гына җитми диючеләр бар. Ел ярым элек Дәүләт Думасында гендерлык тигезлеге хакында канун карадылар. Ләкин күпчелеген ир-атлар тәшкил иткән Дума аны кире какты. Бу закон ни өчен кирәк иде? Теманы Айзар Шаймарданов өйрәнде. Гендерлык тигезсезлеге проблемасы соңгы тапкыр Россиядә моннан 2 ел элек күтәргәннәр иде. Хәтта ул вакытта Россия Дәүләт Думасына махсус канун проекты да тәкъдим ителә, ләкин күпчелекне ир-ат депутатлар тәшкил иткән Думада әлеге канун проектын шунда ук
кире кагалар. Әлеге канун проекты хатын-кызларга өстенлек бирүне күзаллайды. Мәсәлән, карьера баскычы буенча күтәрелгәндә, дәүләт органнарында җитәкче вазифаларны башкарганда квотаны да хатын-кызларга бүләргә тәкъдим иттеләр. Кыскартулар вакытында иң беренче иратларны кыскартырга. Бүген Россиядә эшкә алганда да хезмәт хакы аермасында да хатын-кызлар кысрыклана дип аңлатты алар аеруча сәясәттә, хакимияттә. Әгәр канун кирәк диләр икән, демәк проблема аз булса да бар. Татарстан хакимиятендә без җитәкче вазифаларда кемнәр утыруын санадык. Гомумән алсак, республиканың дәүләт органнарында 16 меңгә якын кеше эшли, аның 11 мең ярымы хатын-кызлар. Ләкин җитәкче вазифаларында иратлар өстенлек итә. Татарстан хөкүмәтендә якынча иратлар 79,5% тәшкил итсә, хатын-кызлар 20,5%. Россия хөкүмәтендә исә хатын-кызлар бөтенләй 12,5% гына тәшкил итә. Россия төбәк җитәкчеләренең күпчелеге дә 98% иратлар, ә менә Татарстан районнары башлыклары арасында бер хатын-кыз да юк. Россия дәүләт думасында бүген 15% хатын-кыз депутат, ә Татарстан дәүләт советы депутатлары арасында 13 генә хатын-кыз. На самом деле я не расцениваю это как гендерное неравенство. Мин моны гендерлык тигезсезлек дип кабул итмим. Минемчә, бу тандем. Кайбер вазифаларда иратлар, ә кайберләрендә хатын-кызлар яхшы эшли. Алар бергә киңәшләшеп эшләгәндә зирәк карарлар кабул ителә. Законны чыгарганда, тегесен эшләгәндә, монсын эшләгәндә, үбрәк әгәр дә ул закон хатын-кызга күбрәк кагыла икән, алар белән киңәшергә кирәк. Әлеге мәсьәләне бу атнада безнең журналист президенттан да сорады. Безнең хөкүмәттә хатын-кызлар аз дип санамыйсызмы һәм гомумән аларның җәмгыятьтәге ролен ничек бәялисез? Хөкүмәттә безнең хатын-кызларыбыз безгә караганда күбрәк, илләргә караганда. Әлбәттә, җитәкчеләр арасында сез хатын-кызлар кимерәк дип әйтәсез киләме? Сезгә бит бала да табарга кирәк әле, сезне бөтенегезне начальник итеп бетерсәк, баланы без бит бала таба алмыйбыз, шуңа күрә үзебезгә дә квота калдырдык. Без каршы түгел. Вообще никаких у нас предубеждений, там женщина должна быть, мужчина. Сер түгел, кайбер оешмаларда иратларга кытлык, шуңа да аларның хезмәт хакы югарырак һәм мөмкинлекләре дә зуррак диләр. Тигезлек бармы? Мин тигезлек дип уйлыйм. Чөнки хәзер шундый замана килде, иркенлек килде. Мин уйлыйм, иратларга күбрәк түлиләр. Гендерлык тигезлегенә депутатлар кайтырлармы әйтүе кыен, чөнки бүген хатын-кызларның хукукын яклаган пунктлар күп кенә башка кануннарда бар. Шуның күпчелеге хезмәт кодексында. Айза Шаймарданов, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Ирләр белән хатыннар тигезлеге дисәк тә, бүген экранда үлчәү тәлинкәсе барыбер ирләр ягына авышыр. Алдагы теләкләр дә республиканың танылган ир-егетләреннән. Рәхмәт сезгә. Көндәлек яшәүебезгә, хезмәтегезгә, безгә карашыгызга без сезне хөрмәт итәбез, олылыйбыз һәм чын күңелдән бу матур язгы бәйрәм белән тәбрик итәбез. Һәрбер кешенең тормышында хатын-кыз иң төп роль уйный. Без инде аны хөрмәт итеп, матур итеп, яратып, үзебез белән бергә хөрмәт итеп яшәргә тиешбез. 8 март бәйрәме ул яз бәйрәме. Яз көнне кояш безгә ничек матур елмаеп карый, сез дә елмаеп торыгыз. Безгә үзегезнең җылыгызны таратыгыз. Исәнлек, саулык, аларга инде гаилә бәхете телибез. Күңел тынычлыгы, ирләре, балалары зур булмаса да бүләкләр еш булсын. Красивые любви. Иң мөһиме мәхәббәт телибез. Язгы кояш кебек балкып торыгыз. Илне көнне куандырып, кояш кебек балкып итеп, тормышны уятып, кузгатып, безне туплап бергә яшәргә ясын дигән теләктән. Бу танылган ирләр фикере иде. Хатын-кыз күңелен беркем бер кайчанда хәтта үзе дә аңламый диләр. Янәшәңдә 70 ханым булса, ничек аңлашып эшләргә? Казанның 114нче балалар бакчасында Илгизә Рәхмәтшин мөдир. Ул коллективта 70 хатын-кыз белән җитәкчелек итә. Аның тормыш фәлсәфәсен Люциана Тфулина төшенеп кайтты. Здравствуйте, Елена Николаевна. Доброе утро. Плохо едят. Хәерле, хәерләрегез ничек? Нишләптер балалар машина башлый Илгизә Рәхмәтшин. Әйдәгез кырыктар егылы булгач. Сегодня завтрак в детском саду у нас отменяется. Без сезнең белән бүген космосны ашабыз. Но космосны ашу өчен нишәгә кирәк? Бик әйбәт итеп каршыны ашап бетерергә кирәк. Әнә
Әнә шулай, легендар фильмдагы герой сыман Илгизәр әфәнде дә һәр иртәне бакчадагы хәлләрне белешүдән башлый. Авырып китүче юкмы, бүлмәләрдә җылымы, бәйрәмгә әзерлек ничек бара? Бер генә сорауда аның игътибарыннан читтә калмый. Исәнмесез, балалар? Сез әзерме бүгенге бәйрәмгә барыгызда? Вот. Нәзилә, син нинди номер әзерләдең бүген бәйрәмгә? Тәмле ашлар пешере, матур гөлләр үстере, өебезне нуры ул, барыбыздан алу. О, молодец. Нам не страшен серый волк, серый волк, серый волк. Ура! Земля! Ура! Плывем! Вот все ребята похлопаем. Бәйрәм гүрле булсын өчен аны оештыра белергә кирәк. Илгизәр әфәндене бакчаның әтисе дип йөртәләр. Эшкә ул иң иртә килеп, иң соң кайтып китүчеләрдән. Хуҗалык эшләрендә, тәрбия бирүдә аның күз уңында. Мин уйлавымча менә балалар бакчасы. Бу балаларга алдағы тормышларында төп нигез салып, фундамент курыша итеп. Нәкъ шуны ул тәрбиячеләргә дә аңлатырга тырыша. Баштарак ир кеше мөдирне шикләнебрәк кабул итсәләр, хәзер уртак тел табабыз ди Илгизәр әфәнде. Беренче елны эшли башлаганда дөрес кызыграк итеп карыйлар инде миңа, конечно. Хәзер ияләнделәр, все. Коллектив өчен җан атып тора торган бик әйбәт кеше. Иртә белән безгә килеп керә дә Илгизәр баш хәлләрегез ничек кызлар, хәерле иртәләр теләп безгә нәрсәләр пешәсе дип сорый. Илгизәр әфәнденең балалар бакчасында эшләү тәҗрибәсе зур түгел, 5 ел гына. Аңа кадәр мәктәп директоры булган. Әмма һәр эштә уңыш сыры бер генә ди ул, аны ярату. Дөрес, коллектив хатын-кызлардан гына тора икән, тагын бер сыйфат мөһим. Матурлыкны күрә белеп, җылы сүз һәм игътибарны кызганмау. Бәйрәм белән сезне. Андерсон Тальцев, Яңа гасыр каналы. Кайсы чор заманны алсаң да хатын-кыз матурлык алихәсе үрнәк, сокланырлык зат булып кала. Юкка гына планетаның бөтен ирләре үз кумирларын булдырмый инде. Татар халкын алсак, анда илаһи гүзәл затлар театр сәхнәләрендә барлыкка килә. Беренче сәхнә йолдызларынан бүгенге тамашачыны әсир итүче хатын-кызларга Гөлназ Сәйфетдинова тагын бер тапкыр сокланды. Пәрдә ачыла, ябыла, әмма сәхнәдәге кумирлар залдан чыккач та онытылмый. Һәр заманның үз йолдызы театрның беренче артистларыннан алып шулай булган. Бакый Урманчының бер истәлеге бар. Пароходтан чыккан бер парны карап шаккаттым ди ул. Ул булып чыгасыңнан алар танышалар инде Габдулла Кариев белән беренче артисткабыз Сахиб Җамал Гыйззәтуллина Волжская. Чынлап та ул чорның рәсемнәренә карагач, менә аннан килә Гөлсем Болгарская. Кыяфәтләре дә, буйлары да шундый затлылар. Аннан инде Фатыйма Ильская. Сәхнәдә тудырган образларда гашыйк итә. Бер сүзсез бу зәңгәр шәлдәге Мәйсәрә Галия Кайбицкайдан алып төрле елларда аны сәхнәдә уйнаучылар алмаша торды. Төп героиня роле иң лаеклыларга тапшырылды. Иң беренче үземә мин комплимент дип әйтсәм инде, шушы Мәйсәрәне уйнаган вакытта сәхнәдән сезгә карау үзе бер рәхәтлек бирә дип, шулай матур тормышыгыз да матур булсын дип, сәхнәдән биргән гүзәллегегез кебек тормышыгыз да матур булсын дип, шул вакытта миңа шундый матур җылы сүзләр әйткән иде. Хәятта битараф калдырмый. Сәхнә бит инде ул биек әйбер. Шуңа күрә чыннан да артистларга да бераз ничектер менә Остан искә караган кебек карыйлар. Алсу Гайнуллина, Рузия Мутыйгуллина, Алсу Каюмова, Исламия Мәхмүтова, Гөлчәчәк Хафизова, Зөлфия Вәлиева, Резида Сәләхова сәхнәдә бер буын икенчесен алыштыра. Хәзергеләре инде сәхнәдә генә түгел, кинода балкый. Артистларның ул матурлык дип тә аталам икән инде. Нәрсә икән ул? Аларның йөзләре икенче төрлерәк бит. Алар бит эмоцияларны купайтыбрак күрсәтәләр, шулай бит инде. Элек бит ничек артистларга гына илаһи затка караган кебек карыйлар иде. Гади халыкның мөмкинлекләре юк иде сәхнәдәге артистлар кебек киенергә, артистлар кебек бизәнергә. Хәзер ул барлык кеше өчен русча әйтсәм доступно. Артист булмасаң да интернет йолдызлары күп хәзер, әмма артистлар тудырган образлар бер көнлек түгел. Инде сәхнәдән китсә дә, алар үз рольләре белән күңелдә кала, онытылмый, аларның матурлыгы бары бер башка. Гөлназ Сәйфетдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.
Хатын-кызларга нәрсә кирәк? Бөтен Россия җәмәгатьчелек фикерен өйрәнү үзәге бу сорауны ирләргә дә, туташ ханымнарга да биргән. 38% хатын-кыз ял итәргә юллама көтә икән. Чәчәк бәйләме алырга теләүчеләр дә шул кадәр үк диярлек. Тик ирләр юллама бирергә ашыкмый, аларның 68% хатын-кызга чәчәк кирәк дип саный. Шулай ук гүзәл затларның күбесе сертификатлар, кәрәзле телефон һәм башка гаджетлар турында хыяллана. Әнә шул чәчәкләрне булдыручыларның берсе Түбән Камада Нурия Вәлиева. 8 мартка 30 мең ләлә чәчәге үстергән ул. Төсләре дә, сортлары да төрле. Нинди генә булмасын алар, һәр хатын-кыз күңелен яуларлык. Шәп чәчәкләр үсте быел. Әле кар ята, ә монда ел әйләнәсе яз күбәләкләре шәһәттә. Инде 11 ел чәчәкләр үстерә Нурия Вәлиева. Суганчаларны бакчага утыртырга өлгермәгәч, өйдә үстереп карый. Шуннан бирле ел сайын арттырып, быел 30 мең төпкә җиткергән. Чәчәкне матур иттереп, дөрес иттереп үстерер өчен бик күп белем кирәк, бик күп тырышлык кирәк, чәчәкләрне яратырга кирәк. Теплицада һәр вакыт 27 градус җылы, ләләнең кайбер төрләре бик нәзберек, температура аз гына үзгәрсә дә сизәләр. Бәйрәмгә өлгерсеннәр, нык матур булсыннар өчен күп вакытын чәчәкләргә багышлый Нурия. Бу аның төп шөгыле дә түгел әле, күңел өчен эшли. Сата хәйрия буларак бүләк тә итә. Берничә йөз чәчәк управление соцзащитага илтәбез. Безнең чәчәкләр ялгыз апаларны куандырсын дип, алар куанса безгә куанычлы. Ул безнең үзебезгә әйләнеп кайта. Чәчәкләр арасында эшләүе үзе рәхәт ди Нурия. Катлаулы булса да, бу шөгылен ташларга җыенмый. Киләсе елга чәчәкләр саны тагын да арттырырга исәбе. Гөлназ Ифдинова, Наталья Лушникова, Яңа Гасыр каналы. 80дә үзеңне чәчәктәй, 18дә кебек хис итәргә була. Буа картлар йортында яшәүче апаларга 8 март уңайнан үзенчәлекле бәйрәм ясадылар. Матурлыкның яше юк ди шәһәрнең чәчтараш визажистлары һәм җыелып монда килә. Фәрзәнә Пагилямова бүген яңа образлы. Хисләрен сүз белән генә аңлатып бетерә алмый. Булай матур итеп бизәнгәнемне дә хәтерләмим. Яшь кызлар кебек булдым ди. Кортлар йортында яшәүчеләргә мондый кызыклы бүләкне буаның чәчтараш һәм визажистлары ясады. Бәйрәм кайфын күтәрү мөһим дип проектны тормышка ашыручылар. Образлар аларга ясадык. Бик бәхетле булдылар, үзләрен күргәч. Шундый матурландым. Образларга килгәндә алар төрлечә. Һәр кешенең үзенә генә хас эчке күңеле бар. Язмышлары белән танышкач, нинди кершән төшерәсен, чәчләрен ничек ясарга кирәклеге дә күз алдына килә. Таныш хатын-кызлардан без ясарга тырыштык күбрәк, кокетки, да? Например, кокеткалардан, может быть, танышрак образлар тудырырга тырыштык. Я не считаю их бабушками. Мин аларны әбиләр дип санамыйм, алар минем өчен һәр вакытта яшь кызлар булып кала. Тышкы матурлык белән генә түгел, ичке дөньялары белән дә гел шулай сөйкемле булып калсыннар иде. Бүген бирдә 120 өлкән яшьтәге сугыш һәм хезмәт ветераны тәрбияләнә. Коллективның даими рәвештә кайгыртуы, аларга булган җылы караш яшәргә көч бирә, булган авырлыкларны онытырга булыша. Гөлназ Гынятова, Ранис Әхмәтшин, Айрат Насрулов, Яңа Гасыр каналы. Вокзал исен ничек булдырырга? Воронский нинди хушбуй кулланган бәйрәм уңайнан гүзәл затларга Анна Каренина иммерсив спектакленең сәхнә арты серләрен ачтылар. Сорауларга тамашаның шәхси парфюмеры җавап бирә. Хушбуй сайлаганда нәрсәләргә игътибар итәргә кирәк? Парфюмер киңәшләрен Райля Вәлиуллинда тыңлады. Это запах сына Анны Карениной, мальчика 8-летнего Сережи. 8 яшьлек малайдан нинди ис килә? Сагызмы яисә тәмтәмме? Рамиля Карамуллина бу сорауга җавапны уйламый да әйтә ала. Ул зур бер спектакль өчен хушбуйлар уйлап тапкан кеше. Бу проект өчен 17 яңа төрле ис булдырыла. Ис ул хәтирә җыелган кебек хәзер исләр дә бөтенләй онытыла ди парфюмер. Гәрчә алар кешенең хәтеренә йогынты ясый ала. Например, попадая... Мәсәлән, безнең вокзал дип аталган бүлмәбезгә килеп керү белән кешенең шушы урын белән бәйле барлык хәтирәләре яңара. Ул үзе моны аңлап өлгермәскә дә мөмкин. Киноларда күп нәрсә арттырып күрсәтелсә дә, ис белән кешегә йогынты ясарга мөмкин. Шуңа да хушбуйны гүзәл затлар өчен сайлаганда сак булырга кирәк. Чөнки барлык хатын-кызларга да туры килә торганы юк. Сөйгән ярыгызның чәч төсе нинди булу да әһәмияткә ия түгел. Характер, то есть вы можете... Холкы психологик халәте мөһим. Әгәр сөйгән ярыгыз спорт белән шөгыльләнергә ярата икән, аңа күбрәк җиңел цитрус исләре туры киләчәк. Җитди хатын-кызлар исә авыррак хушбуй исләрен ярата. Парфюмерлардан гүзәл затларга киңәш. Хушбуйны тәнгә тидергәннән соң аны бер кайчанда ышкырга ярамый, чөнки аның исе бозылачак. Җәйкеннәрдә исә хушбуйны тез астына һәм хәтта тубыкка тидергә мөмкин. Бу очракта хушбуйның исе сезне көне буена озатачак.
Хатын кызлар исләрне ирләргә караганда күпкә яхшырак сизә. Шуңа да бүлеккә хушбуй сайларга уйлагансыз икән, ул сөйгән ярыгыз күңелендә бары матур хатирәләр генә уятырлык булсын. Райля Вәлиуллина, Алмаз-Диятинов, Яңа Гасыр каналы. Бәйрәм көнне дә шу тукталмый торган урын авыл бар. Тик анда да үзләренә-үзләре бәйрәм ясый беләләр. Нияз Рахман Балтач районының Арбор авылына юл алды һәм авыл ханымнары өчен оештырылган чәчәкле тау шоу бәйрәмендә катнашты. Арбор авылының иң текә тавы Светлана Гыйльманованы аста тормыш иптәше көтеп тора. Бүген чәчәкләр белән. Сезне бәйрәм белән котлыйм. Тормыш иптәшеннән мондый бүләкне көтмәгән ул. Рәхмәт. Тау башына утырганда көткән идегезме? Юк, көтмәгән, уйламаган инде. Авылның ир-егетләре бүген кызларны шулай шаккаттырырга булган тау шоу 8 мартка туры килгәч, мөмкинлекле кулдан ышкындырмыйлар. Бәйрәмгә туры китерергә тырышабыз, потому что бөтен кеше кайта ялларга, особенно кызлар. Шулай җыелабыз, балалар, яшьләр, олылар белән. Иртән алар сыер сауган, фермада терлек караган, кибетне ачып япкан, гаиләсен сыйлаган, аннары барышын ташлап авыллары белән тау шоуга чыкканнар. Вообще уйлamadık, что biz niye келесіз. Шунда прямо не приятно булып китте, не чәчәкләрне бугач. Таунтмәсе килә, тауншайтшысы килә. Яшәреп китәбез инде, менә яшәр арасына килгәч. Прямо шуна шуасы киләр. Шуна утырып чыгарга куркам инде. Тау башына менү өчен монда эскалатор юк, егетләр күтәреп алып менергә ашыкмый, шулай да иң мөһиме хисләр. Хәзермесез? Хәзер. Әйдәгез. Арбор авылында таудан шуы традициясы инде 10 елдан артык дәвам итә икән. Монда әлеге тауны сынау өчен җирле халык кына түгел, хәтта күрше авыллардан да киләләр. Хәзер исә без дә моннан шуып карарга булдык. Киттек. 1, 2. Әлеге тауда элекелектән шуалар иде дип сөйли халык, хәтта үз риваятләре дә бар. Безнең бер истәлекле вакыйга да бар. Бер абый әйткән, безнең тур, безнең чана дип инде шуып киткән. Чана туктагач, теше белән бәрелеп тешләренә төшкән. Тау астындагы биюләр дә бүген кызлар хөрмәтенә 8 март берләштерә торган көн. Бер класс җыелып ел саен шулай чана шуа торган булган. Шушы вакытта шулар яңадан күтәреп алдылар да, моны бөтен халык белән хәзер шушы бәйрәмне уздыра башладык. Урамдагы бәйрәм кич мәдәният йортында дәвам итәчәк. Анда егетләр концерт куячак. Балтач районыннан Нияз Рахман, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Бәйрәм моның белән генә шикләнмәй, һәр коллективта, һәр йортаны үзенчәлекле итеп уздырырга тырышалар. Без социаль челтәргә урнаштырылган иң матур котлауларны тупладык. Бүген алар нытык сөйләми, хөкүмәт йортында кулларына микрофон ала һәм җыр суза. Җыелыш урынына концерт, министрлар гүзәл затларны шулай тәбрикли. Бары тик шушы көнне генә рульдә утыручы һәр хатын-кыз үзен юл автоинспекторы туктатыр дип көтәдер. Чөнки инде менә ничә ел алар чәчәк бүләк итәргә туктата. Быел хыялга тагын да ныграк бирелгәннәр. Коткаручылар инспекторларны да уздырып җибәргән. Бу көнне янгын сүндерү шланг урынына кулларында ләлә бәйләмнәре. Нурлат нефтчеләре мәхәббәтне җырлап аңлата. Монда бит нефть чыгарырга туташ ханымнар ирләр белән бергә йөри. Для тех, кто умудряется иметь шикарную прическу. И при этом носить каску. 8 марта, так нефть наш город Нурлат. Моңа кадәр эшкә килеп утренник коллегучы булмагандыр әле. Болгар радиосының асыл егетләре гүзәл кызлары өчен бәйрәм уңаеннан шундый сюрприз әзерләгән. Башкортстан башлыгы Ради Хабиров гаиләсен бүген үзе ясаган пилмән белән сыйламакчы. Шуның камырын баса-баса шигырь сөйләргә дә өлгерә. Кемнеңдер әнисе үз бәйрәмендә үзе бәлеш пешергән. Шул ук вакытта кызларга бүген савыт саба юдырмагыз дигән шигырьләр дә бар. Бүген бәйрәм ич, иртәгә юарлар әле. Һәм үзләренең рәхмәт сүзләрен җиткерәләр. Камал театры артистлары кебек. Рәхмәт сиңа, матур итеп көлгән өчен. Рания Абдрахманова, Яңа Гасыр каналы. Әлеге сәгатькә шундый мәгълүмат, кыска вакытлы рекламадан соң сезне һава торыштыруында мәгълүмат көтә. Ә мин сез белән сау булашам, бәйрәм кичләрегез матур үтсен, исән-имин яшәгез.
Женщина – источник всего прекрасного, жизни, любви, красоты, милосердия, вдохновения. Мы искренне уважаем ваше терпение и мудрость. Благодарим за интуицию и гармонию. Наши милые, добрые, нежные. Группа компаний «Таиф» поздравляет вас с праздником весны. Бердәм Россия партиясе Татарстанның гүзәл затларын халыкара хатын-кызлар көне белән тәбрик итә. Һәр вакыт яшь, чибәр булып калыгыз. Гаилә бәхете, тынычлык һәм иминлек телибез. В автоцентре «Марка» весеннее обострение. Автомобили Nissan отдаем без наценки. Заберите свой Nissan без переплат на Чуйкова 54Б. Звоните 4 пятерки 3 единицы. Центр проктологии Аллен Клиник. Профессиональное лечение геморроя. Японский Datsun доступен по льготной государственной программе. До конца марта в автоцентре «Марка» Казань. Datsun от 360 тысяч рублей. Звоните 4 пятерки 3 семерки. Ышанычлы хож операторы Думырты хождан, хож һәм гомрә, кулай бәяләрдән. 8800-555-92-10. 8800-555-92-10. Bizga 10 yaş. Krashinlarning Birmanchik davlat folklor ansambli yubiley konserti bilan gastrolga chiqa. 24 fevral Mendeleyev, 12 mart Almat, 16 mart Nurlat. Dardli biyular, solmoq jırlar ko'ngillaringizga kirib, kayflaringizni ko'tarir. Biletlar sotuvda 6+. Приглашаем вас на гала-концерт первого международного фестиваля конкурса имени Альфии Авзаловой. 30 марта, 18:00, Москва. Концертный зал Измайлова. 30 марта, 18:00, Государственный Кремлевский дворец. Большой юбилейный концерт Гузель Уразовой в Москве. 15 лет вместе. С юбилеем поздравят Витас, Сагдиана, Дина Гарипова, шоу-балет Тодес, звезды российской и татарской эстрады. Билеты на сайте urazova.ru, на сайте и в кассах Кремлевского дворца. Без возрастных ограничений. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Данил Мастер хөрмәтле хатын-кызларына 8 март белән котлый һәм шул уңайдан аш бүлмәсенә 20% ташлама бүләк итә. Данил Мастер Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт, телефон 2-167-166. Тантана. Казанның өр-яңа мәҗлесханәләре, тәмле хәләл ризыклар, милли ашлар, никахлар уздырыр өчен уңайлы урын. Һава торышының иганәчесе Тантана, Казанның өр-яңа мәҗлесханәсе. Искиткеч тәмле хәләл ризыклар, гаҗәеп матур бизәлгән заллар, милли аш, никах, юбилей уздырыр өчен Тантана мәҗлесханәсе бик уңайлы урын. Казан шәһәре Декабристлар урамы 8-нче йорт, телефон 297-11-11. Яндекс погода мәгълүматы буенча көне якын чыгышта карлы яңгыр явачак. Температура 0 градус. Республикабызда иртәнге сәгатьләрдә кайбер районнарда кар бураны көтелә. Көне якын батыштан көчле җил. Көндез температура плюска менән төньяк якын чыгышта 2 градуска кадәр җыла. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә, Менделеевскида да явым-төшемнәр көтелә. Температура 2 градуска кадәр. Якшәмбе ял көнне явым-төшемнәрсез һәм кояшлы һава торышы вәгъдә итә синоптиклар. Төньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта урыны белән кар, урыны белән яңгыр явачак. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәлдә явым-төшемнәр арта, температура 1 градуска күтәрелә. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта шулай ук кар явачак, 2 градуска кадәр җыла. Халык сынамышларына ышансак, март айында озын-озын без сүңгеләре күренсә, димәк апрель җылы һәм кояшлы булыр диләр. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе Фармта клиникасы. Термекс Израиль аппаратында авыртусыз һәм операциясыз аденома белән простатитны дәвалыйлар. Телефон 292-66-77. Клиника Фармте. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292-66-77. Милые женщины, потребительский кооператив «Семейная копилка» поздравляет вас с Международным женским днем и объявляет акцию. Только с 11 по 13 марта действует программа «Праздничная». 20% годовых сроком на 12 месяцев. А также дарим пайщикам приятные подарки. Подробности по телефону 843-239-1736. Улица Чистопольская, 55. Һава торышының иганәчесе «Семейная копилка» кулланучы кооператива. Вакыт бара, кремегез арта. Сезне Казан шәһәре Чистай урамы 55-нче йорт адресы буенча көтеп калалар. Телефон 239-17-36.
Башкалабыз Казанда яңгыр явачак, 4 градуска кадәр жылы. Көн яктан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 750 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 90%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенгә һава торышы турында менә шулар, күңелле яллар сезгә. Исән-имин булыгыз.